кейемен шартлы рәвештә 7 комплекска бүлеп йөрөтәләр. Мәсетле районы милли кейеме был комплекстың төньяк көнсыгыш төркеменә карай. Төньяк көнсыгыш кейеме башка төбәктең милли кейеменнән аерылып тора. Мәсәлән, баш кейемен алайык. Безнең як катын кызлары башына калпак кигән. Мин кигәне каюлы калпак. Тагын да балалар калпагы, тәңкәле калпак, тәпәш калпак була. Калпак өстенән яулык ябынгандар. Яулыкка хагалдырык беркетелеп куелган. Яшь килендә куш яулык ябынган. 2 елдан аны ябай яулыкка алыштырган. Башка районнарда селтәр, хакал дип йөртелгән кием элементы безнең Мәсетле районында муйса я муенса дип йөртелә. Безнең якта яшәгән дыуат, өпәй, кошсы ыруларының һәрберсенең муенсалары аерылып тора. Мәсетле катын кызларының күлдәге башка төбәктең күлдәгенә бала итәкле, трапеция фасонлы, изү өлеше төймәле булуы белән охшаган. Безнең күлмәктең җиңе, бал итәге каюзы булган. Каю ул тамбурлы сигеү. Күлмәк өстенән киелгән запун алъяпкыч та тамбур белән каелган. Алды-гөлде ялан сискәләре ябай биләк түгел. Сискә һабактары югарыга үрмәләй. Был йыһан белән бәйле. Каюзның аскы өлеше ер, урта өлеше ер менән күкте бәйләп торысы аралыкта күрәтә. Төньяк көнсыгыш башкортларының өс киемнәреннән елән, әдрәс елән, зәпән, сәкмән, камзул, әдрәс тун кебек әйберләрне атырга була. Халкыбызның мирасы ул милли кием. Замандаштарыбыз аманатка тогры. Борынгынан килгән традицияләрне заманса киемдәргә күчерәләр. Милли кием халкыбызның кадерле комарткаһы. Уны хаклайык, киләсәк буыннарга yetkерәйек.